рәттән бер урамның түбәләре, сарай түбәләре, хәтта үй түбәләре дә ачкан. Кеше урысы авылын бүген тонырлык түгел, көчле җил агачларны аударган, коймаларны җимергән, түбәләрне куерып аткан. Барысы да күз ачып йомганчы булды дип искә төшерә авыл халкы. Давыл мәктәп спорт залының 500 квадрат метр җирен түбәсез калдыра. Сизмидә калдык үзебез дә, даже менә тыштан кирип өйгә чыкканчы, уже инде минут эчендә бөтен түбәләр юкка чыкты. Бик афәтле хәл булды инде авыл өчен. Мәктәп 20 ел элек салынган, түбәсен 2014 елда төзекләндергәннәр. Спорт залында 1 ел элек ремонт ясала. Күптән түгел махсус комиссия мәктәпне тикшереп, яңа уку елына әзер дип рөхсәт бирә. Кызганыч, бәймәне 1 сентябрь алдыннан көтеп торган бит, инде бәйрәм алдыннан шушындый хәл булу безгә бик кыен инде. Ничек нәрсә булыр дип көтеп торабыз. Кашан төзелеп бетер, нишләтеп ясап бетер. Үз күчебез белән ясаган ремонтлар бит әле эчендә спорт залының. Мәктәп түбәсез калса да белем бәйрәмен үткәрәбез диләр. Район башкарма комитеты барлык төзекләндерү эшләрен үз өстенә алган. Түбә ябу өчен акчаны район бюджетыннан бүлеп бирәчәкләр. Конечно, сейчас все силы бросим сюда. Сентябрьгә кадәр беренче эш территорияны тәртипкә китерү. Җил куптарган түбәне каплап өлгермәсәк тә, чүп-чарны җыештырып, түбәне пленка белән каплыйбыз. Аннан төзекләндерә дә башларбыз. Укыту кичектерелми. 1 сентябрьдән дәресләр башланачак. Зыян күрүчеләр исемлегендә шәхси хуҗалыкларда фермада бар. Алар түбәсез кала, хайваннарны вакытлыча башка комплексларга күчерәләр. Бүгенге көндә менә 2000 баш терлек асрый торган фермалар бар. Бик күп зыян салды ул фермаларга. Ындыр табаклары дип әйтәбез инде. Аларның түбәләрен әзрәк алган җирләре бар. Ну, зыян зур. Иң күбе аларның территориясе. Әгерҗе районында да шул ук хәл. Анда көчле җил чыгу сәбәпле 2 авылның мәктәбе һәм мәдәният йорты зыян күрә. Биредә төзекләндерү эшләре якын көннәрдә башланачак. Алия Хайрезинова, Фируза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.